Әйдә инде. Тизрәк. Siz kinoga ketmadingizmi? Юк, без футбол карыйбыз. Бүген Рубин уйный. Аларның кайсылары Рубин? Песили футболка кигәннәреме? Үзең син песи. Ак барс бит ул, канатлы барс. Татарстан гербы. Татарстан гербы? Рубин Татарстан командасымы? Шулай дияргә. Ләкин беренче чиратта ул Казан командасы. Менә кара. Бу Рубин эмблемасы. О, мин беләм, бу Зеланд, Казан сакчысы. Ул Казан гербында да бар. Әйе, эмблеманың каймасында яшел, ак һәм кызыл төсләр. Нәрсәгә охшаган бу? Татарстан элемене? Әйе, яшел яңарыш төсе, табигать төсе. Ак чисталык төсе, кызыл кыш төсе. Бик катлаулы булды бу Катя. Рубин Казан командасы икән. Димәк, башка шәһәрләрнең дә үз командалары бармы? Әлбәттә, һәр шәһәрдә, һәр Татарстан районында футбол командасы бар. Ул шәһәрләрдә дә халык футбол карарга йөриме? Әлбәттә, аннары алар барысы бергә безнең мәйданга киләләр. Рубин уйнын карарга. Рубин, ул безнең йөрәк төсе. Без җиңү тәмен беләбез, без килдек җиңү өчен. О, бу Рубин гимнымы? Бу сирән, аны җанатарлар кабатлый, команда җиңсен өчен. Әйдә бергә кабатлыйк. Бергә кабатласак җиңәләрме? Әлбәттә, әйдә кабатлыйбыз. Рубин, ул безнең йөрәк төсе. Без җиңү тәмен беләбез, без килдек җиңү өчен. Хыялыйлар.